госпитальга эләкми, эләксә дә исән калады табиблар. Бу уңайдан Кукмара районы баш табибының халыкка мөрәҗәгатен тыңлыйк. Не доверяйте всяким прозападным агитаторам. Верьте нам, когда мы говорим, что российская вакцина самая надежная и эффективная в мире. Я, как главный врач Кукмарского района, беру персональную ответственность за каждого привитого человека. Табибның район халкына шулай мөрәҗәгать итүе юктан түгел. Буа, Петряч, Кукмара прививка ясату акрын барган районнарның кызыл исемлегендә. Нәтиҗәсен хәзер күрсәтербез. Кызыл зона тулы, авыл зиратларында яңа хәбәрләр. Направо поедешь, богатому быть. Налево поедешь, женатому быть. А прямо поедешь, убитому быть. Юллар шатындагы киләчәкне юраучы таш әкиятләрдә еш очрый торган символ. Аңа юлыккан кеше алдында һәр вакыт сайлау мөмкинлеге тора. 3 юл, 3 төрле киләчәк. Һәркем үз юлын үзе сайлый. Я исән каласың, я юк. Әлеге сүзләр бүген Татарстанда ачылган вакытлыча госпитальләрнең һәрберсенә туры килер иде. Әле җәй башында гына ябылганнарын да бүген кабат сафка бастырырга туры килә. Бу Кукмара районы үзәк хастаханәсендәге кызыл зонаның икенче блогы. Беренчесе йогышлы авырулар бүлегендә. Әмма авыручылар анда гына сыймау сәбәпле әлеге бинада да вакытлыча госпиталь оештырырга туры килә. Монысы элек неврология бүлеге булган. Шуңа күрә палаталар кислород җитмәүчеләр өчен көйләнмәгән. Әмма вакытлыча госпиталь оештыру сәбәпле һәр палатага менә шушындый кислород линияләре уздырырга туры килгән. Сентябрь ахырында опять җитмәй башлады койкалар. Шушы зур палатамы ачтык менә монда. Зур палата. Бу элек процедурный кабинет. Монда гипслар куялар, уколлар ясыйлар скорыйдан. Ана даже вся кафельно. Коридорга да салабыз инде кирәк вакытта. Больнийлар бит авыр. Биредә бу шурын юк диярлек. Яшәү белән үлем арасында 60лап кеше ята. Төрле авыру симптомнары белән көн сайын 200-гә якын кеше мөрәҗәгать итә. Дистәләбе монда салына. У нас развернут госпиталь инфекционный. Бездә 50 кешелек вакытлыча госпиталь ачылды, әмма анда ятучылар күбрәк, 60лап, тагын 100дән артык кешене өендә дәвалыйбыз. Алар расланган ковид белән түгел, вируслы пневмония белән авырый. Расланганнары 4. Өйдә яттым 5 көн арви дип, теге грипп дип керә. Нар 5 көннән соң инде ашыйсы килми, ичәсе килми, бер нәрсә кагаз килми. Яңа соң 30 көндә минем малай белән кыз алып килделәр инде монда. Өйдә Мәхши апаның улы да авырып ала. Вакцина ясатканнармы, юкмы? Юк, ясатмадык шул беребездәген. Үзегез? Менә уйлап атам әле. Әле ясатып чыгарган дип. Үләсе килми бит җаным. Яшьсе килә бит. Бу бит теге елгы 2020 елгы башланып киткән генә пандемия башындагы гына вирус түгел, ушыннан да хәзер мутировал. Яңадан яңа штаммнары чыга. Һәм дә пациентлар бу яңа штаммнарга каршы чыннан да көрәшү авырайды. Бигрәк тә үкенечле үлем очраклары безнең яшь кешеләр киткәндә. Былтыр кызыл зонада ятучыларны 5-8 көндә аякка бастырып чыгара торган булсалар, быел авыруларны уртача 2 атна дәвалыйлар. Үпкәләре 80-90% ялкынсынган кешеләр дә бар. Икенче тапкыр авыручылар да очрый. Уже 20%. Бернинди симптомнар да теге Истем тыюлар. Вообще бер нәрсә дә булмады. Истә бетмәде, тәм дә бетмәде, температура да булмады, сатурация да әйбәт. Казанда ятып чыктым. Динамика әйбәт иде, КТда все уже чистарып чыкты инде, анализларда все идеально иде. Иде бер атна тордым. Нормально уже терелеп барам бит инде. Әйе. И 39-га менде температура. И все, яңадан инде менә яңадан килдем монда. Соң киләләр кайберләре инде. Менә нишләп соң килдем икән? Һәрбер кеше олый инде бүген ятам, иртәгә может лучше. Бүген ятам, иртәгә лучше. Ялалар ужылар килер, хәлләре бетеп, кислородлары уже организмына җитмичә, бөтен эчке органнарның, как говорится, эштән чыга инде ниләре. Әлеге зонадан чыгу юлы икәү. Я үз аягың белән, я икенчесе Татарстандагы районнарның һәр авылына диярлек үз канатларын җәергә өлгерде. Сала зиратларында атна сайын яңа каберләр барлыкка килә. Түбән Искыбаш авыл җирлеге 4 авылдан гыйбарәт. Аларда 1000-гә якын кеше яши. Сүзләренә караганда авыручылар күп һәм сентябрь белән август айларында гына да әлеге авылларда 100-гә якын кешене җирләгәннәр.
Яшьләр күбесе минем шикелле картлары түгел, менә тагын шактый кеше авырта. Югарышта да тагы авыручылар бар. Мин үзем дә бик кат авырттым, нигә Күкмарда яттым. Коронавирус? Әйе, коронавирус минем. Шушы бер 21 елга чыкканнан соң шушы җирлектә 18 кеше вафат булды дирәсен, шунысы безнең 8 шуның коронавирус дип тегенде. Моннан авылдан авыртып китәләр дә, больницада яталар да, аннары алып кайтып күмәләр. Инде һәр Biz bilgәнегенә 5-6 кеше булды. Әле тагын бер кешене 3нче көн алып кайтып күмделәр. Гәрчә саклану чаралары күрелә диләр. Кибетләргә битлексез керергә ярамый, урамда очраган кешеләр дә битлектән. Үлем китемнәрдән соң авылларда вакциналаштыруда активлашкан. Гам-ковид вак ясыйбыз. Менә бүген дә 2 кешелек инде бу. 2 кеше козатып китте бүген иртә белән. Мәдәният тормагында эшлибез. Дом культурада эшлибез. Бөтенебезгә ясаттык. Сез ясаучылар кайсы булса да авырдымы? Авыртмадык. Авыртмадык алай. Бик җайлы кичердек. Бүген Күкмара районында 18 яшьтән өлкән 31 меңнән артык кеше яши. Вакцина шуларның 30%-ына гына ясалган. Вакцинага ничек карыйсыз? Авылда ясаталармы вакцина үзегез ясаткан? Ясатмады, минем инде. 80-гә таба бара, мин ясатырга пока куркан шыннап торып та. Мин вакцину ясаттым, потому что мин в сфере обслуживания работаю. Мин үзем вакцинага ышанам инде, но күп кеше ышанмый дип әйтмәкче булам инде. Мин үзем ышанам. Прививаться, я считаю, важно и нужно. Вот кеше аны аңлап беткерми, кешегә җиткерергә надо информировать население. Прививканың файдасын аңласалар, бәлки авыручылар да була юк зур тизлек белән артмас иде. Ел башында республикада авыручылар саны аена 2-3 мең булса, җәйгә кимегән иде. Әмма соңгы вакыттагы статистика чир йоктыручыларның кабат артуын күрсәтә. Димәк, кабат шул юл чатында каласың, кайсын сайларга. Дөрес дип уйлаганы соңыннан терсәкне тешләргә мәҗбүр итмәсме? Күкмара районыннан Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.